Бисмиллахир-рахманир-рахим. Барша булган мактауларыбызны безне юктан бар иткән Аллаһы Тәгаләгә әйтеп, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел төрләребездән чыккан кайнар сәламнарыбызны һәм салаватларыбызны әйтеп, мөхтәрәм дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Кадерле туганнарым, кадерле дин кардәшләрем, дусларым, барыгызны да бүгенге ушбу изге якты Рамазан аеның бәйрәме, Ураза бәйрәм белән тәбриклисем килә. Үземнең исемнән, үзебезнең мәхәлләбез исеменнән, үзебезнең мәчет коллективы исеменнән, укытучылар исеменнән барыгызга да чын күңелдән Аллаһның рәхмәтен, күңел яктылыгын телим. Исәнлек, саулык, Аллаһ Тәгалә бәла казалардан, афәтләрдән, дөньяларның фитнәләреннән үзе сакласын. Амин. Мөхтәрәм туганнар, дин кардәшләр, мин барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә шул айны, Рамазан аен, изге Рамазан айларын бергәләп үткәргәнебез өчен, бергә күрешә алмасак та, менә шулай интернет челтәрләре аркылы булса да, бер-беребезне күрешеп, хәлебезне сорашып, шулай ярдәмләшеп, бу айны үткәргәнгә барыгызга да бик зур рәхмәтлемен. Һәм бу Ураза бәйрәме турында бер-ике сүз әйтәсем килә, җәмәгать. Ураза бәйрәме безне күп нәрсәгә өйрәтә. Гомумән, дини бәйрәмнәрдә бик тирән мәгънәләр бар. Алар безне тормыш мәгънәсен, тормыш мәгънәләрен безгә өйрәтәләр. Менә шул Ураза бәйрәмне карасак, әгәр җәмәгать, бу сөенеч һәм шатлык белән тулы бер көн. Мөселманнарның, иман әһелләренең бу көндә күңелләре иман нуры белән һәм бу бәйрәмнең шул шатлыгы белән яктырып китә. Бу шатлык каян килә, җәмәгать? Менә бу бәйрәм безгә шуны өйрәтә: чын шатлык һәм бәхет, күңел тынычлыгы кешенең барлыкка килә изгелек кылганнан соң һәм гөнаһлардан тыела алганнан соң. Рамазан аенда ай буена без үзебезнең нәфсебезне төрле начар сүзләрдән, ачулардан, төрле үпкәләрдән, рәнҗүләрдән тыярга тырыштык, төрле начар уйлардан һәм начар хәрәкәтләрдән үзебезне сакладык. Һәм менә шуның нәтиҗәсе буларак, саклану аркасында, гөнаһлардан тыелу аркасында кешенең күңелендә менә шундый зур шатлык һәм бәйрәм хисе барлыкка килә. Һәм шулай ук бу айда изгелек кылып, хәйр садакалар биреп, таравих намазлар, уразалар тотып һәм башка изгелекләр белән үзебезне шөгыльләндердек. Шуңа күрә менә шушы бер айның буе тырышканнан соң, ахырда безнең күңелләребездә менә шул сөенеч, шатлык хисе тула. Менә шушы бәйрәм безгә күрсәтә, чын шатлык һәм бәхет хисе ул изгелек кылганнан соң һәм изгелек белән бәйле, һәм гөнаһлардан тыелу белән бәйле. Ни өчен әйтәм чын шатлык? Чөнки ялган шатлык та була. Кешеләр кайвакыт без гөнаһларда эзлибез тәм бер рәхәтлек, күңел тынычлыгы булсынмы, шатлык эзлибез. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, гөнаһ бер кайчанда кешене бәхетле итми. Чөнки гөнаһның бер ягы ул сөенеч, шатлык кебек күренсә дә, аның икенче ягы, күренми торган ягы бар, ул үкенү хисе һәм кайгыру һәм борчылулар. Шуңа күрә пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: гөнаһ дигән ул синең күңелеңдә шулай бәргәләнә, син аны яшерергә телисең кешеләрдән, башкалар күрмәүләрен телисең, чөнки уяласың, аңлыйсың аның. Һәм бу кешенең күңелен борчу һәм тынычсызлык белән тутыра. Һәм әгәр кеше шул гөнаһтан тыелмаса, ул барыбер менә шул гөнаһның нәтиҗәсе белән тормышында күп шундый күңел тынычсызлыгы һәм борчылуларга дучар була икән. Шуңа күрә, җәмәгать, һәрберебез бәхет телибез бер-беребезгә, сөенеч, шатлыкта яшәйек дип телибез. Ләкин менә шул теләкләребез кабул булсын өчен, без үзебезнең тормышыбызга изгелек капкаларын ачып, гөнаһлардан тыелуларны, гөнаһ капкаларын ябарга тиешбез. Рамазан аенда без әнә шуны үзебез шуңа гадәтләндерергә тырыштык. Хәлебездән килгәнчә Аллаһ Тәгалә кабул итсен, һәм без бүген сөенәбез һәм шатланабыз менә шул Алла безгә биргән бүләкләр өчен. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадисендә әйтә: "Лис-саими фархатани",
Ураза тотучыга ике зур шатлык бар ди. Беренчесе бу кешенең авыз ачкан вакытында, ягъни ифтар вакытында. Бу ифтар вакытындагы шатлык бу ашау эчүгә генә бәйле түгел. Әлбәттә, без ашаган ифтар вакытында Алла биргән шул ипигә, ризыкка сөенәбез, шатланабыз, чөнки бу Алланың бүләге. Ләкин монда тагын шундый шатлыгы бар аның, уразаның. Без менә шу тота алдык, булды, әлхәмдүлилlah, Алланың ярдәме белән үзебезне тыя алдык. Ураза буенда, ураза тотканда төрле менә шул начар сүзләрдән, уйлардан тыела алдык дип сөенеп, менә шатланабыз. Бу беренче шатлык. Менә безнең һәр көнебез, һәр ифтарлар, һәр кичәләр әнә шундый шатлык белән тулды. Һәм булар һәр берсе менә ул һәр көннең менә шул уразасыннан соң булган ифтар, бу ураза бәйрәме булды. Хәзер инде иншалла без бер айның менә шул булган уразаларыбызның ифтары бүген. Бүген безнең өчен менә шул ифтар бәйрәме һәм сөенеч, шатлык. Пәйгамбәребез Мөхәммәд алейһиссәлам әйткәнчә, менә бу беренче шатлык булса, икенче шатлык кешене, ураза тотучыларны көтә икән теге дөньяда, ахирәттә иншалла. Бу Алланың вәгъдәсе. Ул шатлыкны күрергә насип итсен иншалла. Һәм без бу шатлыкның булачагын беләбез һәм ышанабыз. Инде кемнәр саулык булмау аркасында, төрле шундый гозурлы булулары аркасында ураза тота алмаучылар борчылмасыннар. Чөнки ураза тоту бу ашау эчүдән генә тыелу түгел дидек. Бу гынахлардан, начар уйлардан, сүзләрдән тыелу, изгелеккә кылуда тырышлык күрсәтү, үзеңнең нәфесеңне җиңәргә тырышу белән бәйле. Шуңа күрә әгәр инде кеше ашказанын ризык белән тыя алмаса да, авыру сәбәпле, ул менә шул үзенең менә шул изгелеккә тырышлыгы аркасында алар да уразаның савапларына иншалла ирешәләр. Һәм ана бу сөенеч, шатлыкны алар да ортаклашалар барыбызда. Инде тагын әйтәсем килә, җәмәгать, менә шул изгелек кылуның ахыры һәр вакыт шатлык һәм бәхет хисе, бәйрәм хисе икәнлеген аңлар өчен тагын әйтик, гомумән изгелекне кылган чакта ук без сөенәбез, шатланабыз. Аны кылу үзе шатлык. Ләкин кеше изгелекне кылганда үзен көчләп булса да, үзен булай нәфесе теләмәсә дә, юк, мин аны эшлим, моның бик кирәге булыр, файдасы күп дип эшләсә дә, шул вакытта ул аның тәме тапмаса да, рәхәт хисе булмаса да, эшләгән чагында ул аны эшләп тамамлаганнан соң ул барыбер шушы кылган яхшылыгы өчен сөенер һәм шатланыр. Ярый әле мин шул вакытта үземнең ялкаулыгымны җиңеп, ярый әле мин шунда үземнең ачуымны басып шул изгелекне кылдым, кыла алдым дип, барыбер кеше сөенеч һәм шатлык белән күңеле тулар иншалла. Һәм шулай кеше гынахлардан тыелудан да, әгәр кеше никадәр гынах кылырга теләге булса да, ләкин үзен тыеп, юк, мин моны эшләмим дип, чөнки ни аның файдасы бар, ни аның мәгънәсе бар. Әгәр ул гынах өчен аннары барыбер үкенүгә алып килә икән, белә торып үкенәчәгеңне, шул эшне эшләүнең нинди ахмаклык икәнлеген аңлап, үзеңдә шул ирада көчен, рухи көч табып, гынахтан тыелуның менә шул үзенең бер шатлыгы бар. Аллаһ субхана ва тәгалә һәр беребезне менә шушы киләчәктә дә Рамазан айы кебек матур итеп яшәргә насыйп итсен. Изгелек кылуда тырышлык күрсәтик, үзебезнең ялкаулыгыбызны, үзебезнең нәфсебез белән көрәшик һәм изгелекне яратып эшлик. Яратып эшләмәсәк тә, әгәр инде андый хис булмаса да, барыбер эшләргә тырышыйк. Иншалла бу безне бәхетле итәчәк һәм бу безнең тормышыбызны менә шул бәйрәмнәр, менә шул изгелектән килә бәйрәмнәр. Инде һәр беребезгә киләчәктә Рамазан айларын тагын күреп, шулай кабул итеп каршыларга, тагын да матуррак итеп үткәрергә насыйп итсен. Һәм дә инде бу быелгы кебек авыру кичерләр, югышлы чирләрдән безне Алла Тәгалә инде коткарсын иде. Киләсе Рамазан айларын мәчетләребездә җыелышып, бергәләшеп намазлар укып, ифтарлар аша бергәләп үткәрергә насыйп итсен. Һәр беребезгә, һәм якыннарыбызга, туганнарыбызга, дус-ишләребезгә һәм җир йөзенә телибез исәнлек, саулык, тынычлык, иминлек, Алланың рәхмәтен һәм ризалыгын. Тормышларыгыз мул һәм бәрәкәт булсын. Киләсе очрашуларга кадәр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.